Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху дуслар. Аллах кемгәдер яхшы холык бүләк итеп, аны хак юлга бастырган булса, бу кеше тарихны өйрәнүдән фани дөньяда да, бакый дөньяда да файда күп икәнлеген белә дигән Ибн әл-Әсир. Мөгаен тарихчылар бик яхшы холыклы кешеләрдер, чөнки алар нәкъ менә тарихны өйрәнү белән шөгыльләнәләр дә. Бүгенге тапшыруыбызны тарихчы һөнәренә багышлыйбыз һәм башлыйбыз, дуслар. Тарихчы кешелек дөньясының үткәнен өйрәнә. Ә нигә кирәк соң безгә үткәннәрне өйрәнү? Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип әйтә татар халкы. Аллаһ Коръәндә сезгә сөйләнгән пәйгамбәрләр тарихларында зиһенле кешеләр өчен үгет насихат бар ди. Өстәвенә тарихчы эше бик кызыклы да. Үз эшендә тарихчы архивлардагы документларны өйрәнә, музейлардагы экспонатларны тикшерә, тарихи корылмалар белән таныша, кешеләр сөйләгән истәлекләр, шәхси архивлардагы хатлар, фотолар һәм башка бик күп кызыклы материаллар белән эш итә. Тарихчының бурычы төрле вакытларда айырым халык, дәүләтләрнең тормышы нинди булганлыгын ачыклау, безгә кадәр яшәгән кешеләрнең тормышы нинди булган, буш вакытларын ничек уздырганнар, бәйрәмнәрдә табынга нәрсәләр куйганнар, 400 ел элек яшәгән балалар нинди уеннар уйнаган мәсәлән. Кызык бит? Беренче тарихчылардан иң танылганы Геродот. Ул моннан 2500 ел элек үк яшәгән. Геродот тарих турында материаллар җыйган. Аларның дөресме, юкмы икәнлеген үзе тикшергән һәм чын барлыкка туры килгәннәрен хикәяләр рәвешенә китереп язган. Шуңадыр Геродотны тарихның атасы дип йөрткәннәр. Тарих айрым халыкларда ел язма рәвешендә барлыкка килгән. Бик борынгы заманнарда ук илдә булган вакыйгаларның һәрберсе турында язып баручы кешеләр булган. Хәзерге галимнәрнең бик күбесе мөселман дөньясында тарих фәне, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлям тормышы турында сөйләүләрне теркәп барудан башланып киткән дип саный. Чөнки бу эшнең чын фәнни максаты булган. Пәйгамбәребез тормышы турында бар булган мәгълүматны үзгәрешләрсез киләчәк буыннарга тапшыру. Айрат абыегыз тарихчы. Ул тарихны бик тә яхшы белә. Барысын да ничек хәтерләп кала икән ул? Хәзер үзеннән сорашырбыз. Әссәламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Айрат абый, сез ничек тарихчы булырга уйладыгыз? Ничектер үзеннән үзе килеп чыкты инде, университетка кергәндә төрле факультетларны сайладым һәм менә аларның берсе тарих булды һәм шулай кирип киттем. Әмма балачактан ук тарих белән кызыксына идем, күп китаплар укыйдым, балалар китаплары бар иде тарих белән бәйле. Шулар ничектер мине кызыксындырды инде тарих. Тарих белән беренче танышуыгызны менә хәтерлисезме? Тарих белән беренче танышу әни мине китапханәгә алып килде һәм менә матур гына китаплар күрсәтте һәм мин гомумән китаплар укырга ярата идем һәм аларның берсе менә тарих белән бәйле иде. Һәм анда күп картинкалы, матур картинкалы шундый тарих китаплары бар иде китапханәдә. Һәм үзебезнең дә өйдәге китапханәдә тарих белән бәйле күп кенә балалар әдәбияты бар иде. Шуңа күрә ничектер балачактан ук тарихка кызыксыну зур булды. Һәм хәтта мәктәптә дә өлкән классларда укучылар миннән ниндидер даталар сорый иде, кызыксынып әйдә менә бу датаны сырык, бу датаны монардан сырык һәм теге тарихчы дип алты башладылар да инде мәктәптә, 5-нче сыйныфларда. Әмма минем һөнәрем тарихчы булыр дип уйламаган идем. Башка кызыксынулар бар иде. Әмма ул ничектер Аллаһ Тәгаләдән бирелгән ниндидер сәләтме дип әйтимме, ул менә мине шул тарихчы юлына инде күндерде. Бик яхшы.
Менә тарихчы булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Беренчедән китаплар Укырга укырга кирәк һәм яратырга кирәк китапны укыр өчен. Сораулар бирергә яратырга кирәк. Ни өчен менә шулай булган? Менә кешенең гомумән теге психологиясына кызыксынырга кирәктер. Анда бөек шәхесләр, кызыклы вакыйгалар, ул һәрвакыт күп кешене үз-үзенә тарта, әмма менә бу вакыйгаларга һәм кешеләргә ничектер үзеннән сорау бирергә кирәк. Һәм ул сорауларны я син китапларда табасың, я таба алмасаң һәм бу сорау белән кызыксынсаң, ничектер теге архивларга мөрәҗәгать итәсең, башка теге чыганакларны карыйсың инде. Димәк, үзеңдә кызыксыну булырга тиеш. Кызыксыну. Һәм әлбәттә бөтен тарихка кызыксыну булырга мөмкин түгел. Нидер бер вакыйга, периодка яки илгә гашыйк булсаң, инде син тарихчы булып китә аласың. Үзеннән үзе сораулар барадыр. Шуңа күрә мин күбрәк инде менә Россия тарихы белән шөгыльләнәм. Гәрчә анда Европа тарихлары да кызык булса, ислам дәүләтләре тарихлары кызык булса да, ничектер инде 20-нче гасыр кызык булды, 100 ел элек булган вакыйгалар, гражданнар сугышы, революциялар, алар буенча миндә дә теге балачакта күп китаплар булгач, ничектер бу тема белән һәрвакыт һәм безнең менә мондагы җирлектә бу вакыйгалар белән бәйле булган инде, һәм монда да шактый кызыклы вакыйгалар булды. Менә тарихчы эшендә ул нәрсә эшли? Тарихчы нәрсә эшли? Ул беренчедән сорауны китапларны эзли, һәм ачыкланмаган сорауларны менә архивларда эзли башлый, архивлар белән кагазлар белән эш итә, төрле чыганакларны карый, төрле версияларны чагыштырып карый, ниндер җитешсезлекләрне эзли, ниндер яңа әйберләрне, һәрбер тарихта ниндер яңа әйберне табып була, ниндер табышмакны табып була инде. Һәм син менә бу табышмактагы сорауга инде җавап эзлисең. Менә шунардан инде тарихчы хезмәте гыйбарәт үзеннән үзе гади итеп күренә. Әмма менә мәсәлән архивлар, алар төрле җирдә булырга мөмкин, төрле илләрдә булырга мөмкин, хәтта Россия тарихы белән дә бәйле вакыйгаларның архивлары ул чит илдә дә булырга мөмкин. Һәм менә тарихчыларның икенче төре инде күбрәк борынгы тарих белән кызыксына торган тарихчылар, археологлар, алар менә җирдә казына, борынгы шәһәрләрне эзли, борынгы шәһәрләрнең эзләрен карый. Һәм менә әйтергә кирәк, Татарстанда мәсәлән безнең теге яртыдан күбрәк әле казылмаган, табылмаган җирлекләр һәм тарихлар әле күп. Һәм монда инде борынгы тарих белән шөгыльләнүчеләр, алар өчен чыганаклар төрлелеге күбрәк. Әмма шул ук вакытта информациялары да җитәрлек түгел. Ягъни алар җирдә дә казыналар, китапта да карыйлар, архивта булса нидер чыганак, аның белән дә эш итәләр. Төрлелек күп монда. Һәм авырлыгы да борынгы тарихчыларга авыррактыр инде. Ниндер сорауларга җавап табырга. Менә 100 ел элек булган тарихлар инде алар ул вакытта инде газетларда язылган булган, теге ул вакытта инде кинода төшерә башлаганнар иде, ягъни төрле чыганаклар һәм мәгълүмат аеруча күп. Менә бүгенге заманасына якынлашкан сайын мәгълүмат үсә бара һәм бу мәгълүмат ичендә файдалы әйберләрне табу инде ул да тарихчының бер сәләте булып тора. Ягъни мәгълүматта, информациядә шундый җиңел генә ориентироваться итү. Бик яхшы. Менә тарихчы кайда белем алырга тиеш? Махсус факультетлар, институтлар була, әлбәттә, ул университет, безнең менә университет кысаларында махсус тарих институты хәзер бар.
һәм анда тарихчыларны әзерлиләр. Һәм шунда ук әле тарихчыларның төрле белгечлеккә әзерлиләр. Кемдер археолог булып китә, кемдер анда 100 ел элек булган тарих белән шөгыльләнә, кемдер анда Авропа тарихы белән шөгыльләнә, төрле кафедралар. Әйе, менә бер икенче курстан инде шундый белгечлеккә языла инде. Икенче курстан. Әйе, икенче курстан. Һәм инде анда ныграк шул тарих белән шөгыльләнә башлыйлар. Я Татарстан тарихы, я анда менә башка илләр тарихы, Россия тарихы монда шулай. Бик яхшы. Ә менә сезнеңчә, тарихчы ул нинди булырга тиеш? Кызыксынучан, күп укырга ярата торган, һәм инде язырга да теге бераз фантазия сәләте дә булырга тиештер. Чөнки язу өчен шулай ук ничектер һәм логик сәләте, шундый системалы уйлау сәләте дә булырга тиеш. Мәгълүмат күп булганда, аның белән ничектер эш итәргә кирәк. Системасыз, логикасыз кеше, әлбәттә, бу мәгълүматта батып кала да дөрес булмаган нәтиҗәләргә килә. Ярый, бик яхшы сезгә. Сезгә эшегездә уңышлар, исәнлек, саулык теләп калабыз. Рәхмәт. Ә инде дуслар, без алга таба дәвам итәбез. Тарихның асылы кеше һәм вакыт дип язган бөек галим Әл-Хафиз әс-Сахави. Ибн Халдун исемле мөселман тарихчысы тарих ул кайчандыр булган вакыйгалар гына түгел, булган вакыйгаларны үзара бәйләп торган җепләрне табу дип санаган. Тарих шул ук җепләр белән безнең хәзерге тормышыбызга да, киләчәгебезгә дә бәйләнгән. Һәм тарихны белү үз милләтеңнең үзенчәлекләрен танырга, башкалар кылган хаталарны кабатламаска да ярдәм итә. Менә шулай, дуслар, мин сезнең белән сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.